Xayrli kishlar do'stlar, bugun 17 dekabr менә күп иттереп qor yauган dediler. Qorni tartib ulgura olmaymiz diler. Albatta дорожник службасының да эшләүче егет һәм абзыйлар. Аңа карамастан йөреп була, но күп бүген төртелгән машиналар, баткан машиналар, бер-берсе белән бәрелешкән машиналар да күренгәләде. Әле М7 трассасыннан кайтып кирешли, юл өстендә дә күп авариялар булган. Аңа карамастан да башка шушындай фикер килде әле. Бу инде безнең ностальгия дип әйтик инде, алдагы элеккеге еллардан карап, ничек иттереп халык бер-берсе белән дус яшәгән һәм бүгенге көндә ул дуслыкны югалттык дип әйтик инде. Бәлки шушындай вакыйгалар әзрәк буладыр, шушылай дуслыкны саклап калырга. Юри генә күз алдына китерегез әле. 50 сантиметр калынлыкта кар яуып куйса, Казан эчендә генә түгел, Татарстанга хәтле. Әлбәттә бөтен дөнья туктай, шулай бит. Бөтен машиналар, нинди эшлисе, эшмәкәрләр, машиналар һәм аларның барасы җирләре бөтенесе киселеп, өзелеп, эшләре туктай. Карамастан шушындай вакыйгага положительный һәм уңай яктан карарга була дип уйлап куйдым да, мәйтәм, безнең өчен шушындай вакыйга берләшерлек, бердәмлек хисен тудыру. Шул бытовуха проблемаларын унутып, һәр ир кеше урамга чыгыр иде. Көрәк тотып, киң көрәкләре белән тротуарлар чистартырга тотыныр иде. Һәр беребез, чөнки безнең балаларыбызга юллар ачарга кирәк булыр иде. Ясли һәм садикларга, портларыбызга, безнең поликлиникаларга юллар һәм тротуар юлларын булса да чистартып бетерергә дип, һәр ир заты көрәк тотып юлга чыгыр иде. Нинди бердәмлек тудырыр иде ул. Һәр беребез тирләп пешеп эшләсәк, бер атна эчендә генә көрәп бетерерлек вакыйга булыр иде, әле бер айга сузылмаса. Әлбәттә эшкә бару турында сүз дә булмый инде. Карамастан шушындай кызыклы бер история булыр иде ул. Тарихка кирип калыр иде андый. Алай иттереп кар калын иттереп ятса. Карамастан әлбәттә булыр риза түгелләре, чыгып эшләргә теләмәүчеләр. Без шул авыл малайлары гына андай әйбергә кызыгабыздыр инде. Чыгып, көрәк белән кар көрәп, тирләп пешеп, гаугалы очрашулар белән хәлләр ничек диеп, кул кысышып, рәхәтләнеп, авыз тутырып, сөйләшеп, көн уздырырга ул безнең генә башка киләдер инде. Ярар, әйбәт кенә булсын һәрберсенең